Лилепа, тұр, бәрәңгі аласы бар. Ай, нинди бәрәңгі? Минем клубқа барасым бар. Достар, барыңызға да сәлем. Біз бүгін Петрящ районының Шит ауылына қайттық. Һәм бүгінгі біздің геройыбыз ол клуб мүдирі Шамсудинов Меңнур. Әйдәгіз өзі білән яқынырақ таныштырам. Меңнур, не үшін ауыл? Не үшін сен ауылда қаларға болдың? Минем алай ауылған кету деген ой келмәді деген. Мен шуны хаман ойлайм, біз оқы бітіріп қоя барасы белгілі болған вақыттарда. Олдан арақта кішілердің балаларының белгілейін қоя барасың шақарға, ауылдан ішеп өтіп мешеп қалым деген. Міне уақыт өткеш, меңа шулаймы, или башқаларғам қадыр андайтыға түгілгіне ойлаған кішінің фикірі yok. Çünkü ауыл шақар біле бір тегі шағыштырасың қадыр. Бик бұса кіші ауылдан кетуінің сәбәбі қазіргі уақытта ғыммен бізде әлбет мен ол кішінің мотор жеңіл іш өтіліп кетуі деген ол. Бүтін кіші ауылда қаламын бетанлары. Әгер де ауыл жанының кіші болайкен, ауылға болышым, ауылын ташланым деген. Ол шитте ішлесе деген ауылына болышыға қойтырға уақыт таба. Шуай деп ойлаймын. Çünkü ондай жігітлері бар. Мен шундай жігіттер болғанда бірге ішлерге, ауыл үшін файдалы ішлер башқарыға жеңілірек олар білен бірге ішлеуі. Шақарға кетуді мен шақарға бір күні бойына кетіп кеш біле қойтсам, мен құлақтан Умарта көшінің шеккашықын тауышы бітмей. Çünkü менен уже безген. Онары санап қарасындағын, өзің ойлап қарағанда да олғыммен кішіге көңіліне татырған не төгілін. Сен анда 1-2 сағатқа етук тұрға керек, уақытын алында, запас білән. Сен машина қою, анда келіп туға проблемасы, пробкада отыру, ісі, соғықта жолы yok, бұраны, ғылмен нәрсәгіні қорасаң да, ол яғы бек меңа ней, ауыр тиладыр. Ауылда етук тұрдың, бір кім тауышламай, бір кім бір сөз айтмай, өз ең, өз бақшаң, өз ішің, нәрсәшісің кесілер шуны ішлән кебек, мене түрлі яқта қарағында жеңіл істейсің өзіңе. Ауылыңызда яшьләр күпме? Ауылда яшьләр әз деп әйтмәс едім мен, çünkü бізде теге олар яшьләр yoqлығы бик сезілмей, çünkü шәһәр якынлыгы күбесе йөреп эшләй. Сменалап йөреп эшләгәннәр бар, көндә йөреп эшләгән, атна сайын кайта торган, шиттә булган, шиттә яшәп, шиттә эшләгәннәр дә теге авылга еш кайталар, çünkü шимбә ялларга, әнкәләр әтиләренә булышырга, оннан теге авылны сагынып кайталар. Яшьләр бар. Демәк әле авылга кайтып, авылда яшәп, эшләрдә яшьләр бар. Моның өчен борсасы юк. Юк, бар, кайтканнары да бар. Менә быел Аграшәл дигән безнең организация алгач, башка организация инде. Яңа техниклары кайтып, эш куәтләнеп киткәч, күчеп яңадан туган авылларына кайтып, яшәргә, эшләргә кайтучылар булды. Ул бит инде теге каядыр Mesela түгел, İngilizce koytmuyor ki, çünkü ağır kırışına koyta. Ağırına tağır tapkı, onata мәхәббәт, туған яққа мәхәббәт деген іштен құртмайтыған ağır егітлер деген onata. Элеккеге салқын клублар хәзер юк. Менә шундый матур концертный залыгыз бар име. Кеше җыеламы концертлар карарга, ниндидер чаралар булганда кеше җыю авыр түгелме? Иң беренче чиратта кеше җыю түгел, үзең нәрсәдер булса оештырганда бәйрәм, мероприятие катнашучы җыю авыррак иде баштарак. Саннары үзебезнең авыл тамашачылары бетик беренче чиратта шапмы куя башлагач, шумары беткәч, тамашачы җыю күбәеп китте үзеннән үзе. Чөнки куйган эше сыйфатлы булгач, халык ташагач, халык үзе тартыла килә башлый. Менә килгән башка шәһәр чит артистларга халык сайлап кына килә ди. Менә бу пандемиядан соңгы вакытларда халык куркыпмы, әллә саклану чараларын күрәме, халык әзрәк килә. Ярты залдан да кимерәк дип әйтик. Бәлки артистын сайлаптыр, бәлки чынлыкта теге куркадыр, сакланадыр дип әйтик. Менә без хәзер кайда утырабыз?
Biz bu bolonның арткы ягы, менә мишәнең ягында аша урманы, бу безнең яшьләрнең җыелып утыра торган урыннары. Яшьләрнең түгел, менә монда яшьләр барса җыелып, кем нәрсә бирде, шуннан утыра торган шашлыклар пешә торган әйберләр ясап куйдылар җал итү өчен. Хәзер авылда кемдә нинди бәйрәм, кем табигатьтә үткәрә, рәхәтләнеп төшеп, шунда җал итеп утырып пешерә ала, су яндагына авылга да комачаламый, тавышы дагын агачлар каплап тора, урында бик матур, кулай урын. Аннары теге яшьләргә кайда гына барып шашлык пешерә икән дип башта атасы юк. Шундый шуннан да бик рәхәт, бик шәп урын әзерләп куйгансыз. Бу моны кем эшләде? Моны яшьләр эшләде, моның башлап йөрүчеләре бар инде, без теге булышып, кирәк әйберләрен генә биреп, авылның яшьләре эшләде. Авылыгызда нинди талант ияләре бар инде? Гармончылар, биючеләр, җырчылар, бәлки пианино уйнаучылар, фокус күрсәтүчеләр. Кемнәр монда күпчелек чыгыш ясый? Теге айырып кына әйтәсем килми, безнең авыл халкы Татарстан барысында башкара. Гармончыларыбыз да бар. Бүгенге көндә менә мин белгәне, хәзер гармон тотып уйнаучы 5-6 урта яшьләрдәге кеше бар. Алар шакырганда һәр концертта киләләр, минем ул яктан мактанып әйтмим, тирә авыллар белән чагыштырганда безнең ул яктан рөхсәт кеше проблема юк. Әле килесенчә безгә килеп, я гармончы сорап торалар, шулай биреп тормасын микән, бездә шундый бәйрәмнәр үткәрәсе бар иде дип. Алар бездә штатта түгел, күбесе үзләренең гармоннары белән килеп бәйрәмнәрдә катнашалар. Уйнылар. Булай концерт куйганда әлбәттә кемнең нәрсәгә сталыгы бар икән, авылда яшәгәч белән бит инде һәр кешенең ничә икән. Әле кешенең үзеннән фикерен сорыйсың, кем биюгә күбрәк, кем җырга, кем алып барга, кем шигырь сөйләргә. Анысы инде билгеле. Ул кеше белән матур итеп сөйләшеп, рольләрен бүлеп бирәсе генә кала. Бердә мактанырлык түгел дисең, шуннан да мактанырлык сүз бар монда. Миңнур, үзең нишлисең сәхнәдә? Мин күбрәк театр буенча актер буларак, актер буларак биимдә күбрәк төп рольләрдә, спектакльләрдә катнашам инде. Монологлар сөйләгәндә, уйнаганда, ни булмаганда алып та барам инде. Алай безнең парлы алып баручыларыбыз бар. Зур концертларда, мероприятиеларда, мондай бәйрәмнәрдә урамда булмасын, или башка алып баручы булмаганда, мин бу әйберне үзем башкарам, үз өстем алам. Мен дә сәхнә артында гармоннар күрдем. Хәтәр генә, бик күп кенә, саулыгына дип әйтик. Шунда барып, шул гармоннар турында да сөйләшеп алыйк әле. Түбәтәйдән булгач, мин дә түбәтәй киеп куйдым әле аерылып тормаска. Менә Миңнурның монда гармоннары. Үзең уйнамыйсың бугайсы, ниме? Юк, мин тарткалыйм моны. Гармончыларым булганда мин тиге алай алсам. Нәрсәгә җыясың? Бу ниндидер хобби? Бу гармоннарның берлешегенә берсе бүлмәдә, без әле менә яңа гына выставкадан кайттык, музейный выставкадан район күләмендә. Мин эшләгәндә гармоннар юк иде. Биткән иде инде. Яңа программаларда юк гармоннар буенча 2018 елда без төпләп теге концертлар куябыз бит инде. Гармончылар үз гармоннары белән килә һаман теге аларга уңайсыз. Шулай бер гармон сорагыз әле күп калыйда, бер гармон да юк. Без һаман гармон белән концерт алып барабыз дигәч, без җыелышта район башлыгы Илһам Михайловичка мөрәҗәгать иттек тә, 18 елда ул безгә Сабантуй көнне Сабантуйга белән шундый яңа шәйке гармоны бүләк итте. Һәм менә шуннан соң бу гармонның тарихлары китте. Аннары башланды бит инде пандемия. Пандемия вакытында без онлайн тур эфирдан концертлар бирә башладык. Халыклар сораган җырларга уйнап, парлап уйнап, гармончыларны тизеп, шу бүлмәдә утырган килешкенә күп сораучылар булды, тур эфирга чыгабыз. Һәм кызыксынып әйттеләр, менә миндә дә бар гармон, минем бабайдан калган, тегесе бар, бу барсы дип. Шулай итеп без 20-дән артык гармон җыйдык бүгенге көндә. Менә аның искесе Тальян гармон дип аталайны ул 48 елгы аны безгә Татарстанның атказанган урманчысы иде, мәрхүм Галәметдин бабай, аның кызы. Менә сез монда эшләгәндә, шундый матур клубта ул сакланыр кирәк булыр дип аны бүләк итте. Менә монсын инсан калган гармон, мин бу гармонны бу Казан фабрикасында эшләнгән Алабугадан Спас ярмаркасыннан сатып алып кайттым. Күрдем дә, алмыйча булдыра алмадым. Буларның һәрберсенең тарихы, кешесе кемдер атап биргән, кемдер бүләк итеп барсы да билгеле. Мондай сорау акча ягын, буларның бөтенесенең бәясе күпме?
Түгелген аны уйнап карап мастер айталар. Булар берсендә теге яңа гармоннар түгел. Менә уртача дигәндә бер менә шушындый типтагы гармонны алу өчен ничә сум акча кирәк? Менә мин монысын алдым, әйтәләм 5000-гә үзем шәхси. 5000-гә алдым. Бу кыйбатрак булгандыр инде. Кыйбатрак инде, булар күпкә кыйбатрак инде. 5500 торадыр инде. Күбрәк. Аны карарга була уйнап карап тавышына, карарга була музейный экспонат бара. Озаграк нидә сактана. Менә бу гармон инде ул әлбәттә кулдан эшләнгән гармон. Кыйбатрак бар, ул кыйбатрак йөри. Төрле инде. Димәк, син мин бер кайчан да шәһәргә күченмәячәкмен дип горурланып әйтә аласың. Горурланып әйтә алам. Һәм безне шандыра аласың. Шандыра алам. Андый тәкъдимнәр дә булды, эшләр дә булды. Мин әгәр авылдан китерлек булсам, район кызына әйләнеп авылга кайтмаган булар идем торырга. Менә район кызы дигәннән, тормыш иптәшегез авылда торырга ризамы? Бирок кашан, менә шәһәрдә торып карыйсы килә иде дигән сүзләрен әйткәне булмадымы? Ул шәһәрдә эшләгән, Татмедида, аннары Казан шәһәренең администрациясендә эшләп, районга кайта, әбисен карага, әбисенә фатир биргәч, аннан йөреп эшли. Мин ул әйтә, мин гомердә уйламадым, кайтканда әлдә хәтерлим, җылап кайтканым, ничек бу авылда Питерештә яшәрмен дип ди. Хәзер әйтергә дә куркам ди, Питерештәгә түгел, мин именно менә авылның үзендә яшим ди. Ул әйләнешкәндә әйтте, мин ди, сорамыйм инде ди, без кая яшибез ди. Аны билгеле сине берничектә диде булмый ди. Ул үзе аңлап, үзе кайтты. Китсәм туган яктан, китсәм Шиттә бәхет тапмам, каеннарым белән бергәләп. Җырлыйм сезнең хакта, җырлыйм туган якта, каеннарым белән бергәләп. Менә шундый заташын күңелдән рәхмәт Миңнур, сиңа бик зур уңышлар телим, авылыгыз чәчәк атсын, тагын менә шулай сезнең белән күрешергә насыйп булсын. Насыйп булсын. Авылда яшәү файдасы килә. Ул бәхет, ул минем тормыш дивизы. Авыл ул ялда, ял эзләгән кешегә. Авыл ул хезмәттә. Гомумән авыл ул бөтен әйбернең башлангычы дип торам мин. Афәрин. Авыллар. Ура!